Коррупцияга бергәләп көрәшсәк кенә була ул. Коррупцияны җиңәргә буламы дигән сорауга Нурлатлылар шундый фикердә. Коррупция авыру кебек, аны киң җәмәгатьчелек белән бергәләп көрәшкәндә генә дәвалап була. Эшмәкәр Мишакир Абдуллинга үз гомерендә андый тискәре күренеш белән очрашырга туры килмәгән. Минем бөтенлегем легальный, бизнесларым, бөтен направлениями минем легальный, поэтому мин закон рәисендә үземнең предприятиесенә алып бардым. Шуның өчен миңа андый взяткалар бирергә туры килмәде. Районда әлеге юнәлештә максатчан эш алып барыла. Коррупциягә каршы тору буенча эшне координацияләү һәм җирле үзидарә органнарында каршылыклар мөнәсәбәтләрен киләүче комиссияләр эшли. Для выполнения поставленных задач Куелган бурычны үтәү максатында районда 2015-2020 елларга Татарстан Республикасы Нурлат муниципаль районда коррупциягә каршы сәясәтне гамәлгә ашыру буенча программа кабул ителде. Биредә төп максат коррупцияны булдырмау уңаеннан гражданнарга хокукый тәрбия бирү. Комиссиядә җир ресурсларын файдаланганда дәүләт һәм муниципаль хезмәтләрне электрон рәвештә башкарырга ярдәм иткәндә, муниципаль берәмлектә булган мөлкәт һәм бюджет акчаларын кулланганга бәйле коррупцияны булдырмау максатында бәйле мәсьәләләр каралды. Ел дәвамында районда яшьләр белән аңлату юнәлешендә әңгәмәләр, түгәрәк өстәлләр артында сөйләшүләр, бәйгеләр оештырыла, социаль сораштырулар уздырыла, буклетлар таратыла. Халыкара коррупциягә каршы көрәш көне уңаенна расланган план нигезендә районда төрле чаралар үткәрелә. Коррупциягә каршы көрәш йөзенә район хакимияте, башкарма комитеты һәм башка биналарга әрҗәләр куелган. Быел бер мөрәҗәгать халык контроле аша кергән. Для минимизации коррупционных рисков. Коррупцияны булдырмас өчен муниципаль хукук актлары буенча экспертиза үткәрәбез. Ул җирле үз идарәләрдә кабул ителә. Шулай ук муниципаль хезмәткәрләрнең керемнәре һәм чыгымнары турында белешмәләргә анализ ясыйбыз. Бездә шулай ук район депутатлары да үз керемнәре турында белешмәләр бирә. Быел керемнәр һәм чыгымнар турында 429 мәгълүмат каралды. Также и депутаты. Нурлат шәһәр прокуратурасы коррупциягә каршы тору буенча быелның 11 айы эчендә генә дә 60-тан артык закон бузу очрагын ачыклаган. В 2017 году Нурлатской городской 2017 елны коррупция юнәлешендә 60-тан артык хукук бозу очраклары ачыкланды. Алар буенча 59 күрсәтмә төзелде һәм административ җаваплылыкка бер кеше тартылды. Моннан тыш Нурда хукук саклау органнары вәкилләре тарафыннан җинаять эше каралды. Ул да коррупция буенча. Анда гаепләнүче җаваплылыкка тартылды. Ришват алучыга гына түгел, бирүчегә каршы да көрәшү мөһим. В марте 2017 года 2017 елның мартында бер машина йөртүче ЮХИДИ хезмәткәрләренә хукук бозуга карата беркетмә төземәскә сорап ришват бирергә тели. Нәтиҗәдә моның буенча җинаять эше кузгатылды һәм гражданин җинаять җаваплылыгына тартылды һәм аңа Нурлат суды карары нигезендә 15 мең сум күләмендә штраф салынды. По результатам представленных сведений Керемнәр һәм чыгымнар буенча мәгълүматлардан чыгып, шәһәр прокуратурасы комиссиядә каралганнан соң 4 кешене тәртип җаваплылыгына тартты. Шулай ук бер кеше конфликтлар каршылыгы таләпләрен үтәмәү буенча җаваплылыкка тартылды. Шул рәвештә замана шире коррупциягә бергәләп көрәшкәндә генә нәтиҗәсе булачак.